Сәлем дуслар! Эфирдә яңа хит-парад та яңа тапшыру да түгел. Татар эстрадасының яңалыкларын туплаган шоу-без тапшыруы. Күргәнегезчә, яңалыклар белән бүген сезне мин, Гөлназ Баталова, таныштырачакмын. Бүгенге тапшыруда Дилә Нигъмәтуллина белән Альбина Апанаеваның ялы, Илсия Бадретдинованың сере хакында сөйләрмен. Кайнар яңалыкларны беләсең килсә, бездән аерылма. Киттек. Дилә Нигъмәтуллина белән Альбина Апанаева ял итәргә киткән. Кызлар җылы якларны Мариэл өлкәсенең чиста һавасына алыштырган. Җырчылар Диләнең туган авылы Мазарбашта ял итә. Кызларның Instagram аккаунтында күргәнсездер инде. Аларында пешән дә чаба, чүп тә үтей, өйдә юа. Күптәннән шулай авылга кайтып ял итәсе килә иде. Мондагы матурлык, рәхәтлек сез белән аңлатып бетергесез. Ләкин узакка кайтмадык шул. Инде китәр вакыт та җитте, дип уртаклашты Дилә. Ял кыска булганда гына аның тәмен тоеп була кызлар. Эшләргә дә кирәк. Эльмира Нагыймова 2нче ел рәттән декрет ялында. Шуңа күрә ул җылы якларга оча да алмый. Аның ялы шулай ук туган якларында уза. Санаторийларга бай якларда яшим бит. Рәхәтләнеп, чиста һавада балаларым белән дәваланып ятабыз. Кирәк икән бассейнга барып йөзеп кайтам, кирәк икән ылыслы урманнарда йөреп киләм ди җырчы. Эльмираның хәтта чит илгә барасы да килми. Үзебезнең матурлыкка ни җитә ди ул? Бәхетенең үзе икән ул. Гомер үтеп бара, йөрәккәем яна, йөрәк ялкынына газапларыңны салма. Сине җаным сөям, сагышлардан янып көям, мәхәббәтне саклый, ялгышлардан аны яклый. Илсия Бадретдинова улы белән ял итәргә чит илгә чыккан. Җырчы Instagram аккаунтына берсеннән-берсе кызыклы язмалар белән төрле фотолар урнаштыра. Ләкин әле һаман да үзенең кайда ял итүен сер итеп саклый. Кемдер аны Төркиядә, кайберәүләр Абхазия якларында ял итә дип уйлый. Бар инста-дөнья баш вата. Әлеге сорауга җавап эзләп Илсияның үзе белән хәбәргә чыктык. Ләкин ул серне шишмәде. Кайда ял итсәм дә барыбер түгелмени дип елмайды. Дөрес, иң мөһиме, әлеге ялларны онытылмаслык итеп уздырыгыз. Казан сезне көтә. Тумыштан акча яратам, акча мине яратмый. Күпмегенә тырышсам да, бер тиенгә дә артмый. Әллә ниләр эшләп карыйм, кесәгә акча тулмый. Төн буе хыяллансам да, нигәдер байып булмый. Булмыйм да булмагач, сабаларда тумагач. Ичмәсәм берәр абыем Казанда утырмагач. Булмыйм да булмагач, Актанышта тумагач. Ичмәсәм берәр абыем зар начальник булмагач. Сыйфатлы клип төшерергә хыялланасызмы? TMTV Production хыялыгызны тормышка ашыра. Моның өчен бер адым ясарга кирәк. Безгә шалтырат, яз. Онытылмаслык клип төшерергә без әзер.
Әле бүләге бездә каралган. Клип өчен TMTV каналында 1 ай бушлай ротация. Шәп тәкъдимне кулыңнан ычкындырма. Җәй TMTV Production коллективы өчен иң кызу чор. Ничә ай эчендә алар күпме клип төшергәннәрен дә санап бетерә алмыйлар. Клиплар төшерергә теләүчеләр саны артканнан арта. Чиратта килмә җыры белән Илдар Ямалиев. Моңынчы ахыр заман төркемендә юморист буларак тамашачы күңелен яулаган яшь егет Илдар Ямалиевның тәүге клипы төшерелде. Клипта егет үзенең яраткан кешесенә мәхәббәтен аңлатырга кыюсызланып йөри. Клипның сюжеты бик кызык, ә менә мәхәббәт тарихы нәрсә белән тамамланыр, анысын әйтмим. Шулай да тизерен карап узыйк. Дамир Зинатуллин күп санлы сораулар буенча 2000 елларда бик популяр булган ике йолдыз Лилия Хамитова һәм Гөлнара Тимирҗанова белән репортаж әзерләгән. Җырчылар бүген нәрсә белән шөгыльләнә? Алар ник эстрададан киткән? Сорауларга җавап репортажда. Бергәләп карыйк. Сәлам дуслар, тапшырыбызның редакциясына бик күп кенә хатлар килә. Аларның эштәлегенә килгәндә инде әлеге артист белән ник шоу-без тапшыру төшермисез, кайларда икән, нигә югалды икән дигән сораулар бар. Һәм инде бу сорауларга таянып без әлеге репортажны әзерләдек. Алдагы минутларда безнең белән булыгыз һәм сез яраткан артистлар белән күрешербез. Дуслар, минем янәшәмдә күпләрегез танып белгән һәм инде буран дулаткан Лилия Хамитова тора. Исәнмесез, Лилия апа, кулны бирим әле сезгә. Исәнмесез? Хәерле көннәр дип әйтимме? Кичләр булырмы? Кашан карыйлар инде? Хәерле кичләр, безнең өчен инде көннәр. Ничек хәлләрегез? Аллаһка шөкер, сезнең хәер дугада. Нәрсә чакыргач исәнлегемне белдем. Исән сау гына килеп җиттегезме? Аллаһка шөкер. Инде кайлардан килеп җиттегез дип сорасым килә. Мен соңгы араларда Орчада яшим, чөнки улым шунда, әни белән. Бала шунда укый, бала инде укыгач, хәзер аның шундый вакыты да килеп җитте, 13 яшьне тутырабыз. Бигрәк тә инде хәзер янында әни булу кирәге сизелә. Шуңа күрә инде мин менә Казанны инде Орчага алыштырдым һәм бер дә үкенмим. Лилия апа, гомумән сорыйсым килә, инде без сезне чакырдык, үзебезнең тамашачылар соравы буенча редакциябызга күп кенә сораулар яудырдылар. Кая күренми Лилия Хамитова, кая киткән икән дип сорыйлар. Гомумән сез бер кая китмәсез, иҗат белән шөгыльләнәсез. Бары тик телевизордан я радиодан гына ишетергә сирәк туры килә. Шулаймы? Сагындырып кына чыгам хәзер. Чөнки булды әлбәттә ул вакытлар теге эфирдан, телевизордан гел яңгырап торган вакытлар булды. Чөнки башында гел бөтен артистларда шулай буладыр инде ул, минеке генә түгел. Һәрбер җырчыда кайберләр аны оныктыра инде, әлбәттә көчлерәкләре мин инде күрәсен теге сиритняк дип әйтик инде. Теге өскә дә урылмыйм, аска да төшмим дигәндәй бик төшеп тә калмадык, Аллаһка шөкер. Лилия апа, үзегезгә элемтәгә чыгып, кая сез, ник җырламыйсыз дип звонит дип шалтыратып язучылар бармы ул менә гомумән? Бар, әйтәләр. Шунысын да ишеттем әле, быел кыш кыны каядыр килеп кергәч,
Кайсы якта икәнен әйтә алмыйм, исемә төшерә алмыйм. Абау исәнмени ул ди. Теге һәйкәлләр җырлаганга күрә микән, аварияга чырап үлгән икән дип тә ишеткән ик без сезне дип. Бик күп шәһәрләрдә булдык. Татарстан буйлап минем бер 3-4 ел йөргәнем юк иде. Чөнки шунысын әйтәсем килә. Башта теге фикеремне әйтеп бетерим. Менә шул хит-парад белән йөргәч, күргәч, күбесе килеп рәхмәтләр әйттеләр. Дөресен әйткәндә, Дамир, беләсеңме, минем ничектер бер вакыт шундый уй керә башлады. Дөрестән дә сәхнә бит ул яшьлекне ярата, матурлыкны ярата. Һәм китергә кирәк түгел микән, минем тавыш кемгә кирәк инде хәзер, чөнки заманалар үзгәрә, башкаручылар да бүтән төрлерәк, теге Европага ошаррак иттереп җырларга тырыша бит инде. Безнең бит инде теге колхозча җырлыйбыз инде. Юк, дөресен әйткәндә, анысы дөресе дә шулай. Һәм китергә кирәктер дигән уй фикер керә башлаган әлбәттә. Менә шушы Йолдызы хит-парад белән йөргәч, халык ничек каршы алып, яратып калып, концерттан соң килеп, рәхмәтләр әйтеп, карточкага төшеп, әле миңа мәйтәм иртәрәк икән китергә дигән уй фикер керде. Бер 5 ел минем җүнләп яңа җырлар яздырганым юк иде. Ничектер мин үземнең җырымны таба алмыйча интектем мин. Чөнки менән дөрестән дә ул буран дулы мәхәббәт шушыдыр, хәерле юл тили һәйкәлләр, менә мин сиңа сыкланам дигән җырлардан әлбәттә алар бик күп җырлар ниндидер менә штопор дип булды дип әйтәсем килә, яңа җыр өстендә эшләү. Берсе дә ошамый, я сүз ошамый, яки ошамый. Минем тавышка бара торган түгел. Кайберләре лирик җыры бирә башладылар. Теге чистый, булай да минем тавыш түбән бит, теге җылата торган. Бөтенләй үтереп бетерергә дигән шикелле иттереп миңа шундый җырлар бирә башладылар. Югалып алу, менә тамашачылар сезне эзләү нәрсәдән барлыкка килде икән? Эстрадада активлыгыгыз бераз генә төште, менә шул моның сәбәбе нәрсәдә иде икән? Беләсеңме, Дамир, сәбәп нәрсәдә, аны мин әйтеп узам. Һәм моны мин гыйбрәт өчен әйтәм, хатын-кызларга бигрәк тә. Мин төзелеш эше башладым. Йорт төзелеш эше Арчада инде, әнинең йортын теге бигрәк тә теге сүтеп яңадан ясау, ул бөтенләй ужас икән. Котышкыч нәрсә, лучше яңадан җир алып, яңадан йорт төзү. Чөнки башта батасын аннары төзисен, шунысы бик авыр булды. Бөтен кешемне шул йорт төзелеше минем алды. Һәм менә шуны да әйтәсем килә, гыйбрәт дип әйттем бит инде. Хатын-кызга төзелеш эшенә керергә ярамый икән. Чөнки олайта, картайта, хәлне ала һәм ирне югалтыра. Һәм бер ир янына килми. Төзелеш эшен башланса, әле биттеме төзелешен дип бирде. Әле шуңа күрә ирләр төзелешен битте. Хәзерге очракта сезгә мөрәҗәгать итәргә була. Анысы инде теге ялгыз хатын буларак әйтә, мин анысы чисти тилмерәм, кияүгә чыгасым килә дигәннән түгел бу, әлбәттә. Мәзәк өчен генә, Алайда колак салырга мөмкин, дуслар. Шуңа күрә шунысын әйтәсем килә бит инде, менә төп бигрәк тә хатын-кызлар, кияүгә чыкмаган хатын-кызлар, йорт сала башламагыз. Син бит мине белмәгәнсең, хыялыма тиңләгәнсең, әллә юри, әллә көлеп күңелемне үрдәгәнсең. Buruşak gözün açılırma, kötersinmi anlaşılma, hıyalında yürütten köşü, min bitinde anlaşılma. Buruşak gözün açılırma, kötersinmi anlaşılma, hıyalında yürütten köşü, min bitinde anlaşılma. Лилия апа, гомумән гаилә хәленә килгәндә аңлавымча хәзер улыгыз белән яшисез, әниегез белән бергә Арчада торасыз. Тормыш иптәшенә килгәндә ул Без
гражданский брак иде. Без мен бит инде теге закон буенча теге өйләнешкән кешеләр түгел. Улымны никах буенча гына. Ничисен ул инде читтә, Сургутта эшли. Әтиебез безнең бик әйбәт кеше. Мин аны зарланып сөйләргә хокукым да юк. Әйтәсем дә килми. Искитмәле кеше, ничисен шулай язылган. Киләсе сабый булган. Менә улым өчен мин аңа шиксез рәхмәтлемен, чөнки әни мин булдым 34 яшемдә генә. Шуңа күрә сыңарып кына табылган бала. Чөнки башта мин ана шул җырга, карьерага бирелде. Һәм бүгенге көндә дә без аралашып торабыз, ул булышып тора. Димәк, сез дуслар булып калдыгыз. Дуслар гына түгел, без әти-әни. Мин ирсез түгел, ир кешем бар минем иде. Хәзер инде дөрес кенә әйткәндә менә миннән бу почти бер башка озынрак инде, 13 яшын тутырса да 43 размер аяк киеме киябез. Ул нинди багалар үсәдер хәзер. Искитмәле, бик акыллы, мәрхәмәтле шуның хәтле. Әнием, әбием дип тора. Урышса да әнием, әбием дип, әтием дип шулай итеп эндәшергә өйрәттек. Нәрсәләр белән шөгыльләнә, нәрсәләр белән кызыксына? Сезгә ошаганмы гомумән? Юк, җыр ягыннан Аллага шөкер, ул ераграк. Аллага шөкер. Җырламый, нормальный ул яктан. Күрәсен теге әтисе акылы күбрәк бар балада, кызып китә дә, шунда ук сүрелә ул тиз генә. Төрле авыр шаклар булгандыр инде ул тормышта. Гомумән шул 10 ел эчендә, 13 ел эчендә нәкъ әнигез психологик яктан, мораль яктан ярдәм иткәндер инде, әмма. Әлбәттә, мин миша түзеп калырга кирәк менә ул вакытларда. Әлбәттә, дөрес кенә әйткәндә менә Дамир әни мине өйрәтте сабырлыкка. Мин бик кызып китә торган кеше идем. Теге әйткәләшә торган, кычкырыша торган кеше түгел, мин бик сабыр кеше. Теге минем аның аркасында инде минем белән бригадада йөргән артистлар кайвакытны файдалана да. Менә монда менеп утыралар да, аякларын гына салындырасылары кала. Теге мин шигырымнан чыгарсалар, менә инде всё битте вак, менә шартлыйм хәзер дигән нидә, менә иземдә һәм ул кешене якында китермим яныма. Менә шундый гадәтем бар. Менә хәзерге замана татар эстрадасы һәм сезнең гөрләткән вакыттагы татар эстрадасы аерыла микән ул менә тыштан, эчтән? Эчтән дә, тыштан да аерыла. Чөнки без чыкканда әле аның хәле җырчылар юк иде. Барыбер ниндидер отбор барадыр иде. Без аннары бит менә беләсеңме, Дамир, була бит инде шундый солянкаларда җырлау. Без килеп кирсәк, ул теге бездән алдан чыккан җырчылар, теге танылган җырчылар янында без бары үзебезне ничектер уялып тотадыр, исәнәшәдер инде әлбәттә. Әкренләп кенә яннарына килеп сөйләшә башлыйдыр. Менә карыйсың, үтеп тә китәләр, исәнләшмиләр дә, уйламыйлар да дигәндәй, андыйлары да бар. Теге исемдә әйтеп тормыйм инде. Анысы тыңлаган кеше аңлап та алыр, бәлкем. Теге элекеге җырлаучыларга игътибарлы булсыннар дигән теләк белән әйтәсем килә. Теге борынны шиертергә ярамый, чөнки бүгенге көндә бөтенебез җир өстендә йөрибез, күккә менеп була, аска төшәсен дә белергә кирәк бит. Тәгәрәп кенә төшәсең. Лилия апа, сезнең дә инде популярлык шыры булды, шактый да дип әйтәсем килә. Йылдызлык шире булды микән ул? Ул бездә булмады дип мин әйтәсем килми, чөнки ул бит үзеңдә сизелмәсә дә читтән күренә. Аны инде мине алдан белгән кеше әйтә ала. Шунысын гына әйтәсем килә, әлбәттә инде ул популяр вакытта синең концертларың күбрәк. Анда түләү аның хәле түгел әлбәттә. Без бит инде ул вакытта контрактта идек. Барслар белән, дөрес әйткәндә, Барс Медианы иң беренче контракт төзегән җырчысы мин ул. Лилия апа, менә хәзерге мизгелдә сезнең танылган җырлар бар. Нәкъ менә шул танылган җырларга утырып дип әйтимез инде, аларны җырлап, сезгә тагын берничә яңа җырларны яздырып, яңадан популярлыкка күтәрелергә мөмкинлек бар. Теләк бар микән? Теләк менә булай. Тегесе кирәк. Теге тыштырты дип торган кагазе кирәк. Чөнки ул бит бөтен нәрсә акчага бәйләнә. Теге спонсор кирәк. Хәзерге вакытта белмим, бездә андый
спонсорлар бар микән ул теге күтәреп шуңа күрә форсаттан файдаланып әйтәсем килә. Бәлкем шундый бер жүләр спонсор килеп чыгар. Миңа теге минем бәхетемә әйдә мин синнән яңадан теге популяр ясыйм дип. Сезнең бөтен әйбер инструментлар кулда. Минем инструментым әнә тавышым гына. Кызганыч тавышым гына бар. Һәм менә инде барыбер җырларны инде аны хәзер берсе дә булай гына белми. Аны сатып алырга кирәк әлбәттә. Сатып алыр өчен гел эшләп торырга кирәк. Хәзер сезнең белән уйлап алабыз да план төзеп куябыз. Барлыгы сезнең концерт куерлык җырлар бар. Бар, әлбәттә бар. Бәлки шуларны җыеп, үзегезгә бер концерт ясап, гастрольгә чыгып китеп, аннан бит инде барыр тамашачы киләчәк. Шул акчага әкрен генә үзегезгә тагын яңа җырлар яздырырга мөмкинлек бардыр. Үзегез тырышып эшләсәгез дә була дип уйлыйм мин. Беләсеңме, Дамир, алай гына түгел шул. Беренчедән үзеңнең исәнлегеңне белдертер өчен кимендә бер ярты ел син телевизордан төшмәскә тиеш. Телевизор, радио. Әлбәттә, иң беренче чиракта син уже акча тарга тиеш. Син исеңә төшерергә тиеш кешегә, что син бар, син җырлыйсың, син җырларың бар. Гомумән, менә шул вакытлар сагындырамы? Сагындыра. Барыбер ничектер. Беренчедән ул бит уже яшьлек. Яшь вакыт ул. Ой. Мин үзем уйлыйм да ул елларга әйләнеп куям. Неужели мин шуңа хәтле картайдым инде дип тә куям. Ул бит инде 99-98 еллар, 2000 еллар, менә буран дулыйлар 2000 елда чыкты инде ул җырлар. Мәхәббәт шушы анда бит инде ул рәттән китте. Ул хитлар. Әлбәттә инде ул миннән генә түгел, бу инде Барс медианың барбыр зур эшен күрсәттеләр алар. Бүгенге көндә дә алар дөресен әйткәндә, иң көчле компания җырчыларны чыгару өстендә эшләү. Теге күп чыгада бик тиз күпләр аны югала да. Югалмас өчен нәрсә эшләргә икән шикерәк? Хәзер бит алай, мәсәлән, кайсы бер элекке заманга әйләнеп кайтсак, алар 10 ел эшләп югалса, китеп барса, кайсылары 2-3 ел җырлыйлар да, аларны уже без күрә алмыйбыз телеэкраннарда. Монысы инде әлбәттә җыр булмаудан, анасын бит инде индивидуальность дигән нәрсә бар. Синең бар тавышың, нәрсәдә, ай бу моның шикелле җырлый, бу тегенең шикелле җырлый дип чагыштыру бит бездә бик күп. Менә үз тавышыңны, үзеңнең тембрыңны табу, ул инде һәм шуны саклап калу, ул бик зур әйбер. Aldın sin ak buranlarda, ak buran işlerinde. Aldın indi buranlarının dulagan düşlerinde. Uğradı da kışağına, uğurladı seni buran. Apa buran işlerinde seni kürgendey bulan. Buran duli, buran tınlı, burana şunday kişide. Apa buran işlerinden gelip çıkarsın kısılı. Buran duli, buran tınlı, burana şunday kişide. Apa buran işlerinden gelip çıkarsın kısılı. Лилия апа, вакытны кайтарып үзгәртергә мөмкинлек бирсәләр, нәрсә булса да үзгәртер идегезме? Ой, да мен үзгәртерим. Беренчедән шундый мөмкинчелек булса, мин дөресен әйткәндә җатыма басым ясар идем беренчедән. Яңа җырлар эшләү өстендә төзелеш эшенә тотынмас идем.
Менә шунысын әйтергә кирәк. Шуңа күрә зинһар өчен хатын-кызлар, сезнең йөзегезгә, күзләрегезгә карап әйтәм. Хатын-кыз башыгыз белән төзелеш эшенә тотына күрмәгез. Лилия апа, инде сезнең белән күрешеп аралашу үзенә зур бәхет. Ни дигәндә инде сезнең җырларда үстек, сезнең җырларны тыңладык дигән сүзем бар. Һәм аралашуга килгәндә вакыт тиз уза икән ул. Һәм әлеге мизгелдә инде тамашачыларга әйтер теләкләрегезне ишетәсе килә. Бәлки мөрәҗәгать итәрсез аларга. Беренчедән Дамир, сиңа рәхмәт. Чакыруыңа бик дөрес кенә әйткәндә бик авырлык белән генә ризалаштым бу очрашуга. Чөнки бик күп журналистларга кирәк кагадырым. Ниндидер шундый хәлакәтем булды. Чөнки менә яңа җырлар юк. Теге ярар чакырган җиргә барам инде. Сораулар бирәләр дип инде. Очрашып теге мискинләнеп тә утырасы килми. Теге барыбыр да бит инде теге бик начар икән дә күрсәтәсе килми. Начар да түгел шикелле. Аллага шөкер, бүгенге көндә әнием исән-сау, туганнарым исән-сау. Менә дигән улым үсә. Инде теге мужиклар шикелле йорт төзедем, малай тудырдым, агач утырттым, кебек иттереп утырасың гына калды инде. Шуңа күрә инде бик зур рәхмәт. Һәм инде дуслар, безнең белән бүгенге тапшыруда әңгәмәдә Лилия Хәмитова иде, күпләрегезнең яраткан җырчысы. Лилия апа, тагын бер кат кулыгызны бирегез инде. Рәхмәт бик зур килгәнегезгә, исән-сау булыгыз. Тагын да күрешергә ясын сезнең белән. Амин. Язларда танышты, язларда кавышты. Мәхәббәт бәйләде күңелне күңелгә бериде. Сынауда сыналдык, сөюне зурладык. Икебез генә белгәне олы инде юксыр иде. Дуслар, хәзер инде минем янәшәмдә сез яратып тыңлаган, сез яраткан җырчыгыз, йолдызлар яудырган популяр җырчы Гөлнара апа Тимерҗанова дип эндәшәм инде. Апа дип эндәшергә кирәк дип саныйм инде. Исәнмесез? Исәнмесез, Дамир, саумысыз, хөрмәтле тамашачылар. Безнең тапшыруны, сезнең тапшыруны яратып караучы тамашачыларга бигрәк тә ялкынлы, кайнар сәлам. Ничек кәефләрегез, ничек хәлләрегез? Кәефләр яхшы. Менә бүген әле көне буе яңгыр яуса да, кәефләр бик яхшы. Менә хәзер сезнең турында да сөйләшеп алдык. Гөлнара апа, хәзер нәрсәләр белән янасыз, нәрсәләр эшләп йөрисез икән? Кая эшлисез, нишләп йөрисез хәзер? Менә Дамир әйткәнчә, күбесе инде сорайлар, кая югалдыгыз сез, нишләп сез җырламыйсыз соңгы вакытларда дип сораучылар да бар. Нәрсәләр эшләп йөрибез? Бүгенге көндә кечкенә кызыбызны тәрбияләп, күпчелек менә шул кечкенә кызыбызны тәрбияләргә дип әйтим инде, күбрәк вакытны бирәм. Чөнки әле аңарга 2 яшь 8 ай гына карап утырырга аны дип әйтәм инде, менә нянялар да аласың килми. Чөнки ул бала вакыт бит тиз уза, ул бер генә мизгел. Аны инде үзем карап үстерәсем килә. Садикка барганчы, балалар бакчасына барганчы үзем карыйсым килә инде сабыйымны. Тамашачы бит инде радио, телевидениедан күрмәсә, артист югалды, каядыр китте дип уйлыйлар. Менә хәзерге мизгелдә сезне югалды дип әйтсәләр, төп сәбәбе ул да булса инде бәби карауда. Кичкенә Азифа, безнең 14нче елны туды бит инде. Аңарча инде 1 ел бит инде хатын-кыз, 1 елга якын бит инде бәби көтеп йөрисең. Шуңа күрә мин бик каты күзләр тимәсен инде диеп, бик каты мин үземне саклап кына йөрттем. Теге бер Стидән куркасыз инде. Мин күз тибедән бик курыктым. Сез әйткән сүз буенчамы, яисә инде нинди булса да бер тәҗрибә, опыт дип әйтәбез инде. Сездә күз тибү булганы бармы? Авырып алганыгыз бармы? Булганы бар, минем бит инде моңарча менә беренче улым тугач, Идел туганнан соң икенче улым булырга тиеш иде. Икенче улыбыз булырга тиеш иде. Һәм 2006 елны
Мин ничек дип әйтим, корсак кавызгач бик җырладым мин. Йөрдем, концертларга йөрдем, сольный концертлар белән йөрдек. Шул вакытта минем авырлы икәнем күренеп тора иде. Халык алдына чыгасың, халык бит инде күрә, кул чабалар инде. Алар инде яратып чабалар әлбәттә. Шул вакытны бик яхшы йөрдем мин. Начар хис итмәдем үземне. Әмма ләкин бердән бер көнне тик торганнан мин авырып киттем. Нашнан алып киттеләр мине хастаханәгә. Мин анда 18 көн буе бер врачны да дип әйтегендә китермәдем үземне яныма. Һәм инде бу эш яхшырып китер, балам исән сау калыр дигән өмет белән 18 көн буе тик кенә яттым. Бер кешене дә китермәдем. Алар инде уколлар да кызып карадылар. Әмма ләкин Аллаһ Тәгаләнең инде үзенең бит һәрбер кешегә язмышы язылган. Шуңа күрә инде бала туды, ул исән булып туды. Нигә үзенең ничек дип әйтим инде үзенең вакытына килеп тумады, ул иртәрәк туды. Шулай да инде мин аны яшәр дип уйлаган идем. Малай кеше иде, кычкырып, елмаеп туды ул. Әмма ләкин бер атна яшәгәннән соң ул бала инде үлде. Без аңа инде мин аның үләсен ничектер баланы безнең арабыздан китеп баруын инде мин аны сиздем. Бүтән җирем авыртса да, йөрәгем авыртса да, эшләремне кисеп бит инде алдылар аны. Ул бит кичкенә сабый. Мин аның янына мендем. Шуның кадәр мендем инде улы, мин әйтәм. Ана бүгенге көндә аны хәтерләсәң, ул искиткеч минем өчен бик каты стресс булды, кичерү булды шуның кадәр. Авыр булды ул миңа. Һәм мин бу бала исемсез үлмәсен инде дип тизрәк Харис хәзрәтне чакырып, без аны Харис хәзрәт белән исемнәр бирдек, исемнәр биреп өлгердек без ул балабызга. Мин инде сез сөйләп узган ситуацияга әйләнеп кайтырга теләр идем. Бәби югалткач инде ниндидер булса да сезнең яңа иҗат җимешләре, нинди булса да нәрсә булса да шундый яңалыклар барлыкка килдеме сезнең иҗатта? Яңалыклар барлыкка килде. Беренчедән шушындый мизгилләрдән соң үзем җырлар яза башладым. Җырларның сүзләрен язу түгел, аның турында сүз бармый, көйләр язам. Көзге җилләр яфракларына йылкып алла. Йылый урман, йылый дөнья, йылый кыр һәм далла. Балам дип әйтә алмадым, уттан суларга салдың. Үзең биргән бәхетеңне Ходаем нигә алдың? Балам дип әйтә алмадым, уттан суларга салдың. Үзең биргән бәхетеңне Ходаем нигә алдың? Менә элекке заманга сезнең шырга кайтсак, популярлашып китү хәзерге яшьләргә караганда җиңелрәк һәм авыррак идеме, ничегрәк иде? Беләсезме, җиңелрәк булгандыр ул вакыт чорында ни өчен? Чөнки барыбер да җырчылар әзрәк иде. Шул яктан. Әмма ләкин бүгенге көндә матур тавышлы барыбер да шушына кадәр күп артистлар арасыннан үзенең тавышын халыкка җиткереп, үзенең тамашачысын булдырган артистларыбыз, җырчыларыбыз бик күп. Сезнең шырдагы популярлык шырына кайту теләге бармы, яшиме күңелдә? Яши, чөнки ул шырлар бик кызык иде, әлбәттә. Ул вакытта яңалык булып бит инде мин кирдем татар эстрадасына.
тәнкыйть ишетергә туры килдеме? Нәкъ яңалык буларак. Мин клипны да искә төшерсәм, анда безнең тамашачы сөйләргә һәм инде тәнкыйтьләргә яратып торган моментлар бар иде бугай. Тәнкыйть булгандыр күбрәге нәрсәдә. Ул бит Йолдызлар яңгыры клибында стилист киендерде мине. Анда инде теге шолык күлмәктән мин инде һәм анда күкрәкләр матур күренеп тора бит инде. Анда мине бит суга куендырдылар, мен су куенып керәм бит инде анда. Ул вакытта, мине төшергән вакытта, мин аның турында уйларга минем ничектер башыма да килмәгән. Хәзер бүгенге көндә мин аны әйләндереп карыйм ул клипны. Әлбәттә инде ул вакыт өчен ул бик каты яңалык булган. Авыр булдымы ул вакытларда ничектер тәнкыйть ишетергә тамашачыдан? Беләсезме ничек булды? Анда тәнкыйтьне миңа менә син шундый начар җырчысың. Менә нишләп син шулай иттереп киемеңне шулай киеп чыктың дип теге ямсыз итеп мине тиргәп тәнкыйтьләмәделәр, матур итеп тәнкыйтьләделәр. Миңа әйтәләр, әбиләр, ул апалар, Гөлнара, менә шул җырыңда син матур итеп кулларыңны былай иттереп күтәреп җибәрәсең дә, син шул күлмәгеңнең шул җирен генә ябып куй инде, дип кенә матур гына әйтәләр. Аны инде ул төшерелгән бит инде ул. Аны кире тагын эшләп, аны мөмкинлек юк иде андай. Менә шулай матур гына әйтәләр. Үпкән кышкан көннәр, җилгә очкан диләр, очмаган шул әле, очмаган. Хисләр һаман татлы, язлар һаман якты, без сөешкән язга охшаган. Һаман да шул бит йолдызлар яңгыры, үтмәгән мәхәббәт давылы. Һаман да исертә язларның исләре, яктырта күңелне йолдызлы кичләре. Менә сез сәхнәгә чыккан чорда сезнең популяр чор вакытындагы татар эстрадасы һәм инде хәзерге татар эстрадасы заманасы үзгә микән, аерылып тора микән? Аерылып тора әлбәттә. Элекеге вакытта безнең ирегебез юк иде. Ничек дип әйтим инде? Без бәлки инде менә шулай тәрбияләнгәндер. Без бит инде барыбер да советлар чорындагы балалар дип әйтәк. Без бит инде пионерны да алдык, комсомолга да кирдек. Менә сезнең чорда иреклек булса, менә иреклек дисезме? Минем уйлавымча, бәлки сездә башка сезнең чордагы артистларда бәлки менә нәкъ ярым шәрәт түгел, но беразны ачыграк киенеп тә чыгарга мөмкинлек булган булыр иде. Мөмкинлек булган булыр иде. Тагын шул үзебезнең чорның тәрбиясен тагын күздә тотып әйтәсем килә. Безгә ирек биргән булсалар, без барыбер алай итә алмассыйк. Чөнки ул менә безнең каныбызга сеңмәгән. Бездә андый тәрбия юк, булмады. Менә сезнең арада конкуренция бар идеме ул артистлар арасында, сезнең чордагы артистлар арасында? Бар иде инде ул, әлбәттә. Үз вакытның барыбер да үзенең аның бар мөмкинчелекләре, үзенең бар аның авырлыклары, җиңеллекләре бар. Шулай ук минем чорда булган чор дип әйтеп инде, минем вакытта җырлаган җырчылар, алар бар бит инде. Менә Лилия Хамитова белән без бергә бер вакытта җырлап китте. Лилия Хамитова миннән әле иртәрәк җырлап үзенең тамашачысын яулады дип әйтәсем килә. Шуңа күрә конкуренция, ничек дип әйтим, конкуренцияны мин әлбәттә Лилия Хамитованы конкуренция дип мин үземне ни итеп туймадым аны. Үземә көндәш итеп дип әйтим инде. Чөнки аның үзенә хас булган җырлары, үзенә хас булган тавышы, шулай бит үзенчәлекле, аның үзенең тамашачысы. Мин үземә килгәндә бөтен икенче төрле.
үземә генә булган ниндидер бер тавыш, үземә генә булган ниндидер бер стиль. Шуңа күрә без бер-беребезгә комачаламадык дип уйлыйм. Ә бүгенге көндә бер-берсенә ошаш җырчылар бик күп. Ниндидер менә үзләренең генә стильләрен булдырып, үзләренең изюминкасы булырга тиеш менә. Йөземе булырга тиеш, йөземе. Гөлнар апа, менә тормыш юлында, гомумән иҗат юлында һәм тормыш юлында нинди булса да бер үкенүләр бар микән? Үкенүләр берәү генә бардыр дип уйлыйм. Ниченче елны дип әйтим икән? 5нче елны Зөфәр Хайретдинов группасы белән чыгып киттек. Кызлар, бер көтү кызлар, җырчылар җыелып алышып китте ул безне Сибир якларына. Минем вакытта әтием авыртып ята иде. Әтинең хәле яхшырды дип әйттеләр, һәм мин инде юл тотарга булдым. Тобольск шәһәренә киттек без. Менә шунда барганда поездда апа шалтырата. Апайым әти үлде ди. Үкенеч нәрсәдә? Шул вакытта Тобольск шәһәренә барганда инде әти сорый икән үләр алдыннан, кая Гөлнара кызым дип. Ә мин бит инде юк. Мин бит әле аны әти безнең арабыздан китер дип уйламадым. Барып кайтырмын, өлгермен дип уйладым. Үкенеч шул менә ничектер әтием янында була алмадым, аның соңгы сулышларын биргәндә. Кайтып өлгердем аның белән хушлашырга инде, әтине куяр алдыннан кайтып өлгердем. Шулдыр минем иң беренче чиратта үкенечем. Иҗатка килгәндә, һәрбер артистның инде перспективалы, артистның үзенең бер популярлыгы була һәм ул йылдызлык шире белән авырырга тиештер инде, булырга тиеш. Сездә дә булды микән ул менә йылдызлык шире булып алдымы? Йылдызлык шире миндә 100% булмады. Гөлнар апа, инде кайсы бер очракта артистның эстрададан югалу сәбәбе я тормыш иптәшләре аңламау була. Бу очракта сезгә туры килмидер инде, әйме? Минем иҗатны бик ярата. Аның исеме Ильер. Мин аңа инде исем белән, ул миңа исем белән эндәшкән юк. Без матурым дип кенә эндәшәбез. Матурым минем өчен ул бик күркәм кеше. Минем өчен ул этәргеч тә тормышта, иҗатта да этәргеч булып тора. Шулай булып калыр дип уйлыйм. Миңа булыша. Вакытны әйләндереп кирегә кайтырга мөмкинлек булса, нәрсә булса да үзгәртер идегезме? Яисә шулай калдырыр идегезме төнлә белән? Теге вакытка, элекеге вакытка кайтып, менә хәзер Гөлнара сине шул вакытта алып кайтабыз да үзгәртәбез сине, элекеге тормышыңа кайтасың дип әйтсәләр, мин үзгәртер идем үземне түгел, бәлки. Минем янда булган кешене, аның карашын үзгәртерим дөньяга. Әмма ләкин бу тагын әйтеп китәм, язмыштан узмыш юк. Һәм инде кызганычка каршы без тамашачыларыбыз белән әкрен генә саубуллашырбыз. Аларга әйтер теләкләрегезне җиткерсәгез. Әйтер теләкләрем, дөньялар матур, Казаныбыз бик көннән-көн матурая. Инде үзебезнең җан халәтебез, тышкы халәтебезгә туры килсен. Тыштан без нинди, ишебездән дә шундый булыйк. Матур булыйк, бер-беребезне яратыйк, хөрмәт итик һәм яратылып, яратышып яшик. Амин. Сәламәт булыгыз барыгызда. Дуслар, күргәнегезчә, әлеге артистлар Лилия Хамитова, Гөлнара Тимерҗанова, алар бер кайда югалмаганнар, иҗат өстендә эшлиләр, җырларын яздыралар һәм инде гомумән алар бар. Сез аларны югалтмагыз һәм инде алдагы тапшыруларда да без алар белән күрешербез. Әлеге мизгелдә без сезнең белән саубуллашабыз. Пока-пока. Шуның белән шул. Яңалыклар да бетте, репортаж да күрсәтелде.
саубуллашыйк. Киләсе очрашуларга кадәр дип, мин Гөлназ Баталова барыгызга да күңелле яллар теләп саубуллашам. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.